Hürmetli radyo dinləyicilər, hazır biz sizin ixtibarga yazışı Muhammad Mahdiyevning Güllər Күзін Sarğayalar degan hikoyasini taqdim etamiz. Ani Ravil Sharafi o'qiy. İbrahim alayın avulda İbruş malayı deb yurtalar. Ул үзе әтисен белми, әтисе киткәндә кеше аерылык түгел иде. Үсте. Әтисез дә үсеп, аяққа басып була икән. Үсте, йорт җир яңартты. Әтисен сагынмады, юксынмады, чөнки аны белми иде. Әтисез үсү ничектер гадәти бер хәл. Үз иптәшләре үз буын өчен хәтта тиешле хәл дип кабул ителде. Еллар узды. Җир шары һаман әйләнә бит. Ибруш малайына да инде 30-лар тулып килә иде. Авылда карт җегет булып йөрде. Эшкә карусыз булды. Кыска сроклы курсларда укып, электрик дигән исем алып кайтты. Колхозга электр линиясе сузылгач, Ибруш малае бик кирәкле, дәрәҗәле кешегә әйләнде дә куйды. Кызлар белән йөрергә, алар арасында ихи-михи килергә инде соң иде. Кайсыдыр димләдеме, әллә юкмы? Үзеннән байтагылы чая Зәмзәмбикәне әллә ничек кенә алды да куйды. Егетнең дә яше узган булгач, авыл халкы бу вакыйганы әллә ни әвәләп тормады. Тыныч кына яңа гаилә корылды. Тыныч кына. Анысын Ибруш малае үзе белә дә, Зәмзәмбикә белә. Зәмзәмбикә шаян кыз иде. Иптәшләре арасында гомере буе уйнап көлеп сөйләште. Эй дим, bir вакыт табып, кияүгә барып кайтасы бар иде дип көлеп сөйләде. Һәм барып та кайтты. Күчмә театрның авылга килгән көне иде. Зәмзәмбикәләргә берничә артист куна төште. Арадан берсе билет сатучысы Бакенбартлы ялтыр күзле шибәр егет иде. Әти-әнисенең ай-вайына карамыйча, Зәмзәмбикә бу егеткә ярып китте. Һәм 3 көннән кайтып төште. Нихәл? Тишек чиләк белән су ташып буламы диде егетләрнең бер явызы Ибруш малае кыз алып кайткач. Ибруш малае башта моны аңламады. Теге егет беткәнче явыз булып чыкты. Кибет янында тагын бер көнне әйтә салды. Нихәл? Суынган эшти эшеңә килешәме? Сүзнең мәгънәсе шул көнне генә Ибруш малаеның миенә барып җитте. Һәм кибеткә йорт кирәге алырга килгән җирдән ул 200 грамм салып кайтты. Аңарчы андый гадәте юк иде. Ә бит өйләнгәнгә нибары 6 көн иде әле. 7нче көнне ул тагын кибеткә килде. Кибеткә гармуннар кайткан иде. Ирләр шул тирәдә әвәрә килде. Кайсыдыр тальян гармунын алып кычкыртып карады. Кемдер вараксин гармуныннан башка барысы да пүстәк дип сөйләнде. Арадан берсе Ибруш малаена эндәште. Менә Миннулла, яңа гармун алып җибәр. Бер читтә чалгы балталар карап яткан Галләмгали агай шул вакыт елмайды да, аның аккордеоны бар инде дип куйды. Башка көнне әйтик, моннан 3-4 көн генә әлегә әйтелгән булса, бу сүз гадәти бер сүз булып узып китә иде. Әмма бүген ул Миннулланың йөрәгенә кадалды. Үз гомерендә беренче тапкыр ул күзләрен ямсызлатып, олы кешегә җикеренде. Я, син тик тор. Шуннан йокы качты. Кичкенә өйдән Миннулланың әнисе һәр төнне ишетеп ятты. Һәр төн уртасында түридә тавыш чыга. Никадәр тыңламаска тырышса да, тол солдатканың колагына керми калмады. Күрше авылда спектакль куйган көнне билет сатучы шибәр җегет кияү мунчасы яктырган. Я, шуннан соң Миннуллага ни дип яшәргә инде? Ә бит Зәмзәмбикәне матур тавышлы булган өчен генә, имеш сәхнәдә җырлатасылары булганга гына ияртеп алып киткәннәр дип сөйләгәннәр иде башта. Миннулла каты ичте, соңга калып кайтты, тавышланды. Иртәгесен авыр баш белән сөйләшмичә генә чәй ичте, эшенә китте. Көндез ашарга я кайтты, я кайтмады. Тиз исерәйде. Исергәнен сизүгә өйгә торып чабайды. Әнисеннән уялды. Бер төнне шактый соң кайтты. Чылан ишегенә кирз итекләре белән типте, ишекнең биге суырылып чыгып очты. Ялына кергәч, никелле караватны тартып аударды,
Эскәмиядәге су шиләген тибеп, шалтыратып тәгәрәтте. Йортта тавыш купты. Киленгә ярдәмгә әнисе дә чыкты. Ләкин Миннулла кеше танырлык дәрәҗәдә түгел иде. Әнисе барында Зәмзәмбикәгә ямсыз сүзләр әйтте. Син артист белән кияү мунчасы кергән себерке дип, тун мичкесеннән кечкенә радио алгычны күтәреп идәнгә бәрде. Аннан укырып җылап җибәрде дә түрдәге диванга барып ауды. Яман сүгенде. Әнисе дә малайның холкыннан куркып калып, үзенең кечкенә өенә кирип бикләнде. Миннулла кәефсез уянды. Иртәнге чәйгә әнисе чыкмады. Зәмзәмбикә белән икесе сөйләшмичә генә чәй эчтеләр. Бу минутта алар икесе дә бик бәхетсез иделәр. Әни, минем исереп кайтканны белмәдеме кичә дип сорады Миннулла. Бишара, нишләсен инде ул? Зәмзәмбикә дә нишләсен инде? Егетләрнең матур сүзенә кем генә ышанмый? Бакенбартлы җегет аңа ниләр генә әйтмәде. Матур җырлаган авыл кызының кайсысының гына артист буласы килмисең? Бит Бакенбартлы җегет аны бер айдан сәхнәгә чыгарам диде. Зәмзәмбикәнең үз гомерендә үзе турында мондый матур сүзләр ишеткәне булмады. Билет сатучы җегет аның чәч турымнарын, кирфекләрен, бит урталарын, тулы беләкләрен мактады. Шулай 3 көн мактады да, штатта булмаган кешене йөртергә администратор рөхсәт итми дип, Зәмзәмбикәне өенә озатты. Гастроль бетүгә кирип алырмын диде. Кирмәде. Бираздан акча махинацияләре өчен аның эштән куылганлыгы ишетелде. Миннулла бу гауганың мәгънәсез икәнлеген үзе дә аңлый. Моның бер ничектә, бер кемдә испат итә алмый торган эш икәнен белә иде. Инде, нигә дуларга? Дөньяда иң актык серне бары тик хатын кыз гына белә. Ирләргә андый мөмкинлек бирелмәгән. Миннулла бер вакыт шәһәр кибетендә касса янындагы җанҗалны карап торган иде. Бер хатын кассирның якасына ябышкан да селки, "Бир 10 сумымны, бир, рабочий классны ник талайсың?" ди. Кассир да каушаган, каршы тора. "Алмадым, синеке кирәк түгел, сдачаны дөрес бирдем" ди. Укырып елап ала. Кем хаклы монда? Кем белсен аны? Миннулла белән Зәмзәмбикәнең хәле дә әнә шулай, касса янындагы җанҗал кебек. Миннулланың куллары алтын. Колхоздагы бөтен электр системасы аның карамагында. Эшенә ул зыян китермей, күпме түләүләре белән кызыксынмый, көн дими, төн дими, куртка кесәсенә кусачка белән отверткасын сала да чыгып китә. Колхозчыларның радио алгычын, телевизорын рәтләп тору дисеңме, яңа кайткан суыткычны киләп бирүме, телевизор антеннасын ясап бирүме, барысына да Миннулла кирәк. Бер кешедән бер тиен акча алмый, салып биргәнне эчми, эчкәне дә кибеттән үз акчасына гына. Колхоз председателе Ленар ничә тапкыр җыелышта аны ялтып карады, үгетләде, әмма каты бәрелмәде. Җыелышларның берсендә аның турында сүз чыккач, Миннулла кызмача хәлдә тел ачты. "Үз акчама шудан ник тиясыз? Демократия шул буламы?" Бер көнне төнгә каршы яшенле яңгыр килде. Миннулла төн уртасында пыр туздырып, юрган мендәрен күтәреп, келәткә йокларга чыгып китте. "Яман хатынны яшен сугучан була. Минем әле яшисем килә." Зәмзәмбикә тавышланмады. Тешен кысып яшь түкте. Ул инде бала көтә иде. Зәмзәмбикә юанайган сайын Миннулла ишүдән тыелырга тырышты. Тик бер генә тапкыр шактый кызып кайтып кирде. Августның чык төшкән җылы бер киче иде. Әтисеннән калган варак сингармын алды да урамга чыгып китте. Йөрәге кузгалган иде. Сәбәбе яшь җегет вакытындагы татлы бер истәлек иде. Кайдадыр ерак якларда кибетче булып эшли торган Факиһә кайткан. Миннулла аны көндез авыл урамында очратты. Факиһә тазарган, юанайган, затлы киенгән,
алтын балдакларны мул таккан иде. 15 ел чамасылык кына алар бергә Миңнулла белән 10-ны тәмамлаганнар һәм укырга китү турында хыялланганнар иде. Аттестат алып кайткан көнне Факиһә кичен Миңнулла белән чыклы су буенда йөрде. Шул кичне Миңнулла үз гомерендә беренче тапкыр кыз баланың чәченнән башны әйләндерерлек хуш хис килгәнен тойды. Һәм теле тотлыгып калды. Үз гомерендә беренче тапкыр ул дерелдәп торган гәүдәле кызыны күкрәгенә кысты. Тегесе исә кайнар иреннәре белән моның тынын каплады. Аннан алар аерылыштылар. Бираздан Миңнулла электриклар курсына Факиһә сәүдә техникумына китте. Аны бетереп чыккач, Факиһәне Красноярск ягына җибәргәннәр диделәр. Бираздан кияүгә чыккан диделәр. Инде менә шул гомердән бирле күрешмәгән Факиһә очрады. Үзгәргән. Бик үзгәргән Факиһә. Шулай да урам уртасында кул бирешеп кыскача гына күрешеп алганда да Миңнулла яшьлегенә кире кайтты. Факиһә нәкъ теге елдагыча итеп елмаеп алды. Бер секундка гына аның күзләре дә нәкъ элеккечә итеп нур сибеп алдылар. Шул караш, шул нурлар Миңнулланың бәгырен телгәләде. Һәм кичен ул урам уртасыннан үз гомерендә беренче мәртәбә җырлап барды. Җыр запасы зур түгел иде. Кызмача баштан ул гел бер җыр гына җырлый иде. Гөлләр көзен саргаялар, ә син һаман яшь минем. Бүген исә ул башка бер җыр җырлады. Урам уртасыннан гармун уйнап Миңнулла килә. Күктә тулы ай, бөтен авыл көмеш нурга куйна. Ай нур астында Миңнулланың үз кулы белән багана башларына бурып куйган лампочкалары кичкенә саргылт ут булып күренә. Миңнулланың йөрәге еш типте, тамагы карлыкты. Капка төбендәге эскәмиядә беләкләрен кочаклап берәү утыра иде. Ай нурында аның кулакларында, беләк бармакларында әллә ниләр ялтырап, шимелдәп тора иде. Бу Факиһә. Моннан күп еллар элек Миңнуллага бер бәхетле кич бүләк иткән Факиһә. Ләкин Миңнулла аның янына бармады, туктамады. Факиһә ир хатыны, Миңнулла ата буласы кеше. Тик йөрәк түреннән генә чыккан тавыш белән барган хутка бер җыр җырлап узды. Тал бөреле, тал бөреле, тал бөреле була ул. Жан яраткан, күңел тарткан яр бер генә була ул. Факиһә эскәмиядә утырган килеш тыйлыга алмыйча елап калды. Хәер, Миңнулланың гармун тавышын ишетеп, аның кайсы урамда йөргәнен сизеп торган Зәмзәмбикә дә бу вакытта елый иде. Үз капка төпләренә җиткәндә исә Миңнулла нәкъ элеккеге Миңнулла булды да калды. Гармунын җыйды, капкадан кергәндә әкрен генә көйләде. Гөлләр көзен саргаялар. Син дип төксе итеп дәште ул өйгә кергәч Зәмзәмбикәгә. Син анда гастрольгә китеп кияң мунчасы яптыртып. Ләкин җөмләсен тәмамлый алмады. Зәмзәмбикә эшен уып диванда тәгәрәп ята. Миңнулланың әнисе йөгерә кабалана, өйдә кыямәт иде. Бар, йөгер диде үз гомерендә бердән бер малай тапкан солдатка кызмача авылына. Йөгер Ленарга, Москвичен сора, тулгагына караганда малай булырга тиеш. Касмак башлы, ямсыз кара малайга сугышта үлгән бабасының исемен бирделәр. Йортта Ибраһим барлыкка килде. Бәби туенда Миңнулла 6 тапкыр үзе башлап җырлады. Гөлләр көзен саргаялар,
син һаман яшь минем. Ленар бәби құтлап идарә исеменнән аларга бер коляска, бер комплект юрган мендәр җибәрткән иде. Ибраһим моңарчы бер кемдә хәл итә алмаган төп ике мәсьәләне хәл итте. Беренчесе, Миңнулла үзенең йөрәген талаган гастроль мунчасын онытты. Һәрхәлдә күңел турына бикләде. Бәлки бу хәбәр әле гайбәт кенә булгандыр. Зәмзәмбикә шулай ди бит. Әйе, бик ихтимал. Икенчесе, эштән кайтышлый кибеткә керүдән туктады. Ләкин вак кабыргалы Ибраһим хәл итә алмаган бер мәсьәлә калды. Мәҗлес фәлән булганда, кәйфләр хушланып киткәндә, Миңнулланың җырлый торган җыры үзгәрмәде. Гөлләр һаман да күзен саргая килделәр. Ләкин инде бу җырда елына 2-3 тапкыр гына җырлана иде. Сез язучы Мөхәммәд Мәһдиевнең «Гөлләр көзен саргаялар» дигән хикәясен тыңладыгыз. Аны Рауил Шәрәфи укыды.